Галиаскар Камал театрының зур сәхнәсендә Данияр Соколов җитәкчелегендәге яңартылган оркестрының беренче концерты булды. Концерт программасында Татарстанның яшь композиторлары Эльмир Низамов, Ильяс Камал, Лейсан Абдуллина, Илсур Вельгас, Елена Шипова әсәрләр яңгырады. Тулырак коллегабыз Фәннур Хәсәнов әзерләгән язмада. Татар халкы җыр-моң ярата, шуңа күрә безнең сәхнәләребездә музыкаль спектакльләрдә байтак. Мәшһүр композиторыбыз Салих Сайдашев 1922 елда театрда оркестр оештыра һәм үзе дә шунда эшли, иҗат итә. Беренчедән бу яңа оркестр дип әйтмәсен, бу күбрәк яңартылган оркестр. Яңартылган оркестр, чөнки барыбер аның төп составы шулай ук калды. Фуат Абубакиров җитәкчелегендә 50 елга якын бу оркестр эшләде. Әлбәттә, бүген бик зур вакыйга. Мин аны шаярып әйтәм, ниһаять безнең музыкантларыбыз, алар чыкырдан чыгып сәхнәгә менделәр. Менә бүген, мәсәлән, безнең чыннан да зур вакыйга. Без Татарстандагы яшь композиторларның әсәрләрен Галиаскар Камал театр оркестры башкаруында яңгырayacak бүген. Тамашачыга тәкъдим итәчәкбез. Һәм алда да безнең программалар бай булырга тиеш, чөнки безнең театрыбызның архивы бай, танылган, данлыклы композиторлардан төзелгән, әле безнең шактый архивта ноталар ята. Менә аларны да без яңартып башкармакчы булабыз, тәкъдим итмәкче булабыз тамашачыларыбызга. Менә шуңа күрә бүген чыннан да зур вакыйга, зур яңа проект. Без ул проектның киләчәге, минемчә, шулай ук бик кызыклы булачак. Әйтергә кирәк, үзенең ярты гасырлык гомерен шушы оркестрга багышлаган күренекле музыкант, оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры булып эшләгән композитор, Татарстанның халык артисты Фуат Абубакиров беренче тапкыр бүген залда тамашачы булып утыра. Алмашка яшьләр килә. Шулай итеп, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры булып музыкант, халыкара конкурслар лауреаты, дирижер Данияр Соколовны каршылыйбыз. Уникаль күренеш, яңартылган, зурайтылган оркестр эшен башлый. Маэстрога озын юл, иҗади уңышлар телик. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.